Assalamu alaikum milletteshler, kardeşler, dindeşler. Mart özünün yaz ayı ikenligin isine düşürdü. Uramda жылы, тамшылар тама, кышлар шыркылдаша. Nihayet көңелгә генә түгел, бүтән җиһанга яз килде. Саулармысыз, кадерле дуслар? Bugün İzgi Ramazan ayının 8. günü səhər 3 tulub 8 minutda tanılana, Qıyaş 5 tulub 21 minutda çığa. 18 tulub 17 minutda bay Allah Teala rizalığı için tutqan urazalarımız, bergen sadaqalarımız qabul bulsun. Mazara Tapşı'nın icad türkümü hem biz alıp barışçılar Ayvaz Sadır bilen Әділе Сәфәрова sizge oңашлы gün tilep Tapşı'na başlayız. Театр күлдерәдер, йылатадыр, тагын үткән гомерне уйлатадыр. Казан дәүләт мәдәният институтында театр атналыгы үтте. Ашлы ustaсы Риздәх Сәйнова татлы борыч, сыйыр ите һәм гөмбәдән тәмле, тиз һәм җиңел әзерләнелә торган ризык пешерергә өйрәтер. Сырганакның файдасы турында Сихәт сәхифәсендә. Жер yüzünden bir bulan kişileri kitken sayın, olar bilen şul şirinin barlık vakigaları, istelikleri de kite, hatır juyula bara. Төбәкләребездә күпме хәтирәләр тарих тузаны астында калган. Мондый хәлгә дучар булмас өчен бүген күп кенә авылларда яшәүчеләр үз авыллары турында китап язарга ашыга. Байланғар авылында үз китабы бар. Аны хезмәт ветераны Рафаэль Ярмиев язган. Бүген авылы миртәсендә Кукмара районы Байланғар авылы тарихы белән дә танышырбыз. Байланғар, Татарстан Республикасының Кукмара районындағы татар ауылы. Зур, киң урамнарға бай җирлек. Авылға Казан ханлыгы чорында нигез салынган. Бу урында элек кар урман, ягъни кара урман булган. Күрше иске йорт авылыннан 3 бай малае килеп, агачларны кискәннәр, шунда йортлар төзегәннәр. Алар хөрмәтенә авылга бай угланнар исеме бирелә. Тора-бара авыл Байланғар дип атала башлый. Бүген биредә 220 хуҗалык бар, 712 кеше гомер итә. Байланғар авылында элек-электән тырыш, һөнәрле халык яши. Итек басу, тимерчелек, мич чыгару, балта остасы һөнәрләре алга киткән. Хатын-кызлар исә шигү, тегү, бәйләү һәм башка кул эшләрен башкаралар. Шуны да әйтергә кирәк, Байланғарның тарихын андагы мәктәптән башка күз аллап булмый. Биредә туган як тарихын чагылдырган музей урнашкан. Бер гасырлык тарихны күп еллар мәктәп җитәкчелеге, укытучылар һәм укучылар бергәләп барлыйлар. Авылның бәйрәмнәренә, гореф-гадәтләренә тукталсак, алар шактый. Әдәм баласына матди байлык кына түгел, рухи язык та бик кирәк. Без мәдәният хезмәткәрләре моны әле күптән түгел генә үткән Тасыр теленең 100, биек җиңүнең 75 еллыгы уңаена үткәрелгән урам бәйрәме көннәрендә дә бик ачык күрдек. Әлеге очрашулар мәдәниятебезне, йолаларыбызны саклауга өнди. Авылда төрле түгәрәкләр эшли, калфаклар, милли бизәкләр белән яулыклар чигәләр, яшь буынга дини тәрбия бирүгә юнәлтелгән чаралар да оештырыла. Шуларның берсе кич утыру. Ак яулыклы әбиләребездә, яшьләребездә килде. Монда уеннар да уйналды, җырлар да җырланды, биюләр дә биеделәр. Иң башта булар шушы кичке уенда, монда урамда тулы халык име. Алар аптырап та киттеләр инде, мондай нәрсә күреш дип уйламаганнар. Булар басып, әйбәтләп, бисмиллаһ әйтеп, укып җибәрделәр. Яшьләрне чакырып, безнең мәдәният йортыбызга аларны өйрәтеп име, алар сөлгеләр шиктеләр, ияннары инде үзләренең яулыкларын шиктеләр, шулай ияннары калфак. Шигеп, менә шуның хәтле үзләре алга таба балаларыбызга ныклара өйрәтербез әле дип, менә алар безгә рәхмәт әйттеләр. Байланғар авылы үзенең көрәшчеләре белән дә дан тота. Бүгенге көндә дә авылыбызда Россия чемпионнары, Татарстан чемпионнары яши. Мәктәбебездә инде милли көрәш түгәрәге эшли. Үзебезнең авыл егете Россия чемпионы, Россия состав командасында Гимайтдинов Илсур Илдусович кул астында 20 дистәдән артык бала шагыйрьләрне, алар арасында Россия чемпионнары бар, Татарстан чемпионнары бар. Һәрбер ярышларда катнашалар, уңышлыга ирешәләр. Халыкка ул теләгән хикмәтне табып бирә алсак, менә без мәдәният өлкәсендә эшләүчеләрнең иң зур казанышы шушы була инде. Әгәр дә кеше дөрес итеп уразага керсә, һаманнан дөрес итеп чыкса, ул вакытта кеше үз тәненә бик зур файда китерә ди галимнәр. Димәк, сәхәрне дөрес ашау да, авыз ачу да дөрес булырга тиеш. Диетологлар ифтар белән сәхәрдә бөтенесен рәттән тутырудан сакланырга киңәш итә. Булай эшләү аш казанына зыян китерә. Иртә белән мәсәлән, клетчатка ашасаң әйбәт, бу борышын тузын күп салмый гына пешерелгән боткалар, әйтик, кара бодай.
Ашар алдынан кимендә 20 минут алдан чиста су ішіп қоярға керек. Біздің татар халқы бұл шырақта шәйні су белән бутый. Шәй ул ризык, су ул су икәнен онытмагыз. Аш су турында сүз башлаганбыз икән, тәмле булсын сәхифәсенә дә тукталыйк. Әссәламу алейкум, хөрмәтле тамашачылар. Без сезнең белән бүген сыр ите белән тәмле генә ризык әзерләрбез. Аның өчен инде безгә сыр ите кирәк булыр, кызыл борыш, сыр, гөмбә, каймак, лимон сугы һәм инде иң мөһиме теләк. Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Эшебезне иң беренче иттән башлыйбыз. Без инде итне йыртылмас өчен пленка куеп тиябез. Бик җайлы шулай эшләгән вакытта. Менә шундый ит безнең була. Без бүген аны мичтә пешерәчәкбез. Табаны майлап җибәрәбез. Әзер тиелгән итне без табага тезәбез. Лимон сугы өстенә сибеп җибәрәбез. Лимонны әзрәк шулай әйләндерәбез. Шулай әйләндергәннән соң аның сугы әйбәтрәк чыга. Кызыл борыш кирәк булыр безгә. Кызыл борышның инде без аны түгәрәкләп кисәбез. Кызыл борышның эшен алабыз. Менә шундый безгә түгәрәкләр кирәк булачак. Менә безнең борышыбыз әзер булды. Ит өстенә инде без тиелгән борыш сибеп җибәрәбез. Һәм әлбәттә инде туз. Блендерга без менә бу борышыбызны салабыз. Гөмбәне маринатланганда ярый. Нинди игездә, суыткычта бар, шуны кулланырсыз. Шулай миксер белән уганнан соң, без аңа 2 кашык каймак салабыз. Хәзер инде без әзер борышларыбызны ит өстенә тезеп чыгабыз. Менә миксер белән әйләндергән гөмбәне һәм борышны без шул түгәрәкләр өстенә салып чыгабыз. Әзер итебез өстенә сырны уак угыштан уып, сырны салабыз. Йөз 80 градуслы кайнар мичкә 15-20 минутка итебезне куябыз. Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Аллага тапшырдык. Итебез әзер булды. Сез инде бу ризыкны бәрәңге, кыздырган бәрәңге, деге белән табынга бирә аласыз. Мен инде бүген шулай борыш булгач һәм лимон булгач әзрәк яшәшәләр белән генә бизәп җибәрермен. Менә инде хөрмәтле тамашачыларым, сыер итеннән гөмбә белән, кызыл борыш белән шундый тәмле итеп ризык әзерләдек. Ашларыгыз тәмле булсын, исән-имин яшәгез. Лофт, модерн, классика, хай-тек, этно, дизайнның нинди генә юнәлешләре һәм стильләре юк.
Qayсы стилен сайлыйсың, һәркем үзе хәл итә. Бу йортның мәйданына да, хуҗаларның зәвыгына да бәйле. Шулай ук финанс мөмкинлекләрне дә исәпкә алырга туры килә. Бүген без бик популяр булган кантри стиле белән якыннанрак танышырбыз. Ул авылны, табигатьне яратучыларга аеруча якындыр дип уйлыйм. Бүген кантри стилендә ясалган аш бүлмәсен карап үтәрбез. Кантри стиле уңайлы, гади, аңлаешлы. Ул бер үк вакытта нәзакәтле дә, җылы, нурлы да. Мондый интерьер яшәү тәмен белүче шат күңелле кешеләргә туры килә. Самое главное это... Иң мөһиме табигыйлык, шуңа да бизәлештә табигый материаллардан ясалган элементлар кулланыла. Әгәр дә без аш бүлмәсенең фасадына карасак, анда агач кулланылганын күрербез. Әлеге стиль өчен материалларның өслеге, фактурасы мөһим, шуңа да дивар бизәлешендә агач панель, кирпич саламын очратып була. Ә менә идәнгә гадәттә плита, таш яинде пробка җәелә. Стиль кантри наполнен множеством мелочей, которые создают общую картину. Это... Кантрида вак-төяк элементлар күп, әйтик, ваза, күп санлы мендәрләр, тәлинкәләр бар. Шкафларны кантри стиле өчен каеннан, нараттан ясалганнарын сайлыйлар. Аларны гадәттә сары, яшел, зәңгәр төсләргә буйлар. Кухонный гарнитур, как вы видите, очень хорошо подчеркивает стиль кантри. Ашсу бүлмәсендәге җиһазлар кантри стилен дәвам итә. Тоткычларына гына игътибар итегез әле. Алар гадәти түгел, үсемлек орнаменты белән бизәлгән. Комбинирование кагыйдәсен истә тотыгыз. Бизәлештә төрле материалларны, төсләрне кулланыгыз. Мисал өчен дивар ясаганда обойны буяу, буяуны кирпич белән алмаштырып бара аласыз. Отдельная зона ТВ подчеркивается, она выделяется кирпичиком. Биредә төрле материаллар ашсу бүлмәсе өслеген зоналарга бүлән. Кызыл кирпич һәм зәңгәр плита тиңдәш, уңышлы сайланылган. Кантри стилендә зур агач өстәл кулланыла. Урындыклары да шул ук материалдан гади итеп эшләнелгән. Я добавил в этот интерьер, естественно, какие-то фотографии нашей семьи, детей. Бу интерьерга мин гаиләм белән төшкән фотосурәтләрне дә өстәр идем. Сәяхәт иткән җирләрдән алып кайткан сувенирлар да урынлы булыр иде. Ә үзәктә зур матур сервис утыртыр иде. Декорның һәр элементы йорт хуҗаларының тынычлыгын, аларның куанычлы мизгелләрен чагылдырырга тиеш. Әлеге гади кагыйдәләрне истә тотканда, сез дә үзегезнең аш бүлмәгезне кантри стилендә бизи алачаксыз. Ә хәзер Кытайга виртуаль сәяхәт ясап алыйк. Кызык дөнья сәхифәсе белән эфирда Алия Сәлимҗанова. Яз җитүгә үк бөтен Кытайдан туристлар Ханчжоу шәһәренең матур Осман туз бакчасын карарга җыела. Юхан районында урнашкан 260 мең квадрат метр мәйданлы паркта таҗлары шар формасында киселгән меңләгән агач үсә. Әлеге үсемлек шулай хуш исле зәйтүн агачы буларак та билгеле. Аның майы медицинада һәм парфюмерияда киң кулланыла. Осман туз чәчәкләренең исе татлы. Аксыл яки әфлисун төсенә кереп, алар сентябрьдән алып октябрь уртасына кадәр чәчәк ата. Михаил Морозов кул эшлекләре җитлекмичә туган кеше. Ләкин бу авыру аңа терәк хәрәкәт аппаратында тайпылышы булган спортчылар арасында стель теннисы буенча 3 тапкыр Россия чемпионы һәм спорт остасы булырга комачауламаган. Хәзер ул тренер булып эшли һәм күп балалы гаиләләр, аз кремле гаиләләрдә тәрбияләнүче балалар, мөмкинлекләре чикле кешеләр өчен бушлай инклюзив спорт мәктәбе ачарга хыяллана. Максатына ул ышанычлы адымнар белән бара. Инклюзив мәктәп оештыру барышын һәм уңышларын социаль челтәрләрдә алып тора. Интернет аша ул фикердәшләр таба һәм алар мәктәпнең спорт инвентаре өчен акча да күчерә башлый. Начали деньги присылать из поселка Сиверского, где я раньше работал. Элек мин эшләгән Сиверский бистәсеннән матди ярдәм җибәрә башладылар. Шулар арасында күбесе күп балалы гаиләләр. Кемдер 3, 4, 5 бала тәрбияли. Бер көн уянып китсәм, 46500 сум акча җыелган. Шуны әлдә синеп искә алам. Спортчы мәктәпнең үз бинасын булдыру өчен янып йөри. Күнегүләр ешрак һәм профессиональ дәрәҗәдә үтәр иде дип өметләнә Михаил. Һәр дәрес башланып төгәлләнгәч, теннис өстәлләрен җыярга улы да булышырга әзер икән. Театр яктылыкка, нурга илтә. Кире юлга җибәрми, уңга илтә. Театр дигәч күпләрнең күңеленә Тукайның әлеге шигырь юллары киләдер.
Бүтін дүния театр күнін бәйрәм иту оңайынан Казан Дәүләт Мәдәният институты театр атналыгы иҗади проектын башлап җибәрде. Анда атна дәвамында театр иҗаты кафедрасының профессор, укытучылары, режиссура, актерлык усталыгы, сәхнә сөйләме һәм сәхнә хәрәкәте буенча мастер-класслар үткәрелде. Шулай ук студентларның спектакльләрендә карарга мөмкин иде. Театр атналыгына безнең хәбәрчеләребез дә күзәтү ясады. Театр күлдерәдер, елатадыр, тағы өткен гомерне уйлатадыр. Күрерсең анда үз хәлең, көләрсең, көләрлек булса, булмаса еларсың. Габдулла Тукайның әлеге шигырын белмәгән кеше юктыр. Менә Казан Дәүләт Мәдәният институтында да театрга багышланган атналык башланып китте. Ул нинди вакыйгаларга бай икән, әлеге сюжетта белербез. Я посол. Наверное, вы должны сообщить нечто ужасное, раз вы так страшно учтив. Переходите к делу. 3-нче ел рәттән әлеге проектыбыз безнең бик уңышлы башкарылып килә. Чөнки безнең халыкара театр көне ул инде бөтен дөнья күләм тарафыннан билгеләп үтелә. Һәм безнең институтта да менә әлеге чара ул зур түземсезлек белән студентлар тарафыннан көтелеп алына. Бу атналыкта инде безнең ачылу тантанасы белән башланып китсә, атна дәверендә без мастер-класслар үткәрәбез, режиссура, актерлык осталыгы, сәхнә теле, русча, татарча телендә һәм әлбәттә инде сәхнә хәрәкәте буенча без мастер-классларны үткәрәбез һәм балаларыбызны төрле районнардан көтеп калабыз һәм алар инде безгә теркәлеп быел киләләр дә. Дулкынланып зак көткән көнебездә килеп җитте. Бүген бик зур байрам. И без бик шатбыз. Бүген бик күп кеше, бик күп укучылар килделәр безнең институтыбызга. Киткән зур юнәлештә үзләрен сынаткан һәм инде танылган безнең выпускникларыбыз өчен зур чара булачак 25 март көнне. Шушы атна дәверендә күрсәтелгән безнең студентлар тарафыннан спектакльләре безгә без нәтиҗәне 27 март көнне аның ябылу тантанасында ясаячакбыз. Чөнки әлеге спектакльләрдә без иң яхшы ир-ат роле, иң яхшы хатын-кыз роле, иң яхшы спектакль һәм иң яхшы икенче пландагы роль дигән номинацияларга без нәтиҗәләр ясыйбыз. Студентлар ел буена әзерләнәләр, спектакльләренә декорациялар үзләре ясыйлар, тегәләр, шигәләр һәм бөтенсе үз куллары белән ясалган спектакльне күрергә бу атна тарафында гына бары тик бушлай килергә мөмкин. Казанда 31 марттан муниципаль берәмлекләр арасында бәйге форматында мәдәният көннәре узачак. Тарихи мәдәни күргәзмәләр, туристик маршрутлар, презентациясы, милли аш-су, иҗади коллективлар чыгышы аша муниципаль берәмлекләрнең уникаль мәдәни коды белән танышып булачак шушы көннәрдә. Мәдәният көннәрен Лениногорск районы башлап җибәрәчәк. Бу уңайдан бездә кунакта Лениногорск районының милли мәдәният үзәге методисты Гөлнара Вагызованы кунакка чакырдык. Гөлнара ханым, исәнмесез? Исәнмесез. Мәдәният көннәре нидән гыйбарәт? Без әле менә ифрахатында бик зур бәйрәм булачак инде, әйме? Бәйрәм генә түгел, бу бит сузылган ниндидер фестиваль, ниндидер нишәдер көнгә бүленгән һәм һәр район катнашырга мөмкин булган, катнашырга тиеш булган цикл дип әйтәгә, әйме? Сіз башлап җибәрәсез. Әлбәттә зур җаваплылык. Зур җаваплылык, бераз каушаулык та бар, каушыйбыз, әзерләнәбез. Һәм дә инде якташларыбызны, кунакларыбызны 31 март көнне безнең бәйрәмебездә көтеп калабыз. Менә сезнең бәйрәм программасына нәрсә кергән? Программада әйтеп киткәнчә күргәзмәләр, ул да булса безнең туган якны өйрәнү музееның күргәзмәсе, безнең як кешеләре тапшырган ниндидер үй җиһазлары, шуларны күрсәтеп китәбез. Менә бу кызык күргәзмә дисез, әйме? Бу шул Лениногорскта булган ниндидер музейның экспонатлары мобиль рәвештә килеп күчә шушы Казандагы ноктага килеп чыга бит инде, әйме? Шулай дөрес. Үзенең эшләре белән күргәзмә алып килә. Музыка, сәнгать, педагогия көллияте безнең шәһәребездә эшләп килүче, ул да булса студентларның эше. Алар барысы да безнең якка, төбәккә багышланган. Шулай ук ниндидер милли рухны да күрсәтәчәк безнең төбәгебезнең. Шулай ук балалар рәсем ясау мәктәбенең бик зур күргәзмәсен алып киләбез. Мастер-класслар була.
концерт өлеше безнең көндезге сәгать 2-дә башланса, сәгать 11-дән бездә күргәзмәләр эшли башлый, һәм дә инде шунда ук мастер-класслар да була. Менә Татарстанның мәдәни башкаласы конкурсында җиңеп чыгар өчен миңа калса бик күп көч куярга кирәк. Лениногорскида сезнең менә мәдәният ягыннан үзегезне кайсы яктан көчле дип саныйсыз? Коллективлармы да сезнең или яисә инде балалармы? Әлбәттә, һәрбер районның ул асылы, ул анда яшәүче кешеләр. Безнең районыбызда күп милләтле халык яши. Рус, татар халкы белән янәшәдә, дуслыкта, чуаш, мордва, керәшен. Алар аерым-аерым авыллар булып яшиләр. Бу чыннан да искитмәле күренеш. Әгәр дә инде Новый Сережкино дигән чуаш авылына килеп керәсең икән, башка бер дөньяга кергән кебек буласың. Аларның ниндидер үз тәртибе белән яшиләр алар, үз гореф-гадәтләре. Алар аны шул хәтлек саклап киләләр. Анда аш-су темасына дисеңме, ниндидер уеннар, аларның сөйләме, сөйләшү бары бердә башка. Сезнең программада чагыламы соң? Әлбәттә. Һәм кайда булачак дигән сорау туа безнең. Шушы сезнең күргәзмәләр, сезнең мастер-класслар, сезнең концертлар. Әйе, аны алдан әйтеп китмәдек. Ул да булса, халыклар дуслыгы йортында. 31 март көне халыклар дуслыгы йортында көтеп калабыз. Сезнең бер көн дәвам итәчәк бу? Бер көн, әйе. Иртәдән алып кичкә кадәр. Әйе. Керү. Әдилә сорый инде миңа моны, төртә баядан бирле. Керү мөмкин микән безнең кебекләргә, Лениногорскидан булмаган Балташ кешеләренә дә, Орча кешеләренә дә? Керү ирекле, әлбәттә. Барлык килгән кешеләрне дә күрергә бик шатбыз. Менә бу конкурс булгач бит инде аны бәяләүче кешеләр дә була. Жюридә кемнәр буласың? Анысы безгә билгеле түгел, кызганычка каршы. Каушатамы сезне? Яисә сез инде үзегезне тулысынча әзер дип саныйсызмы? Юк, әлбәттә, без бит беренче район. Бу конкурс ничек үтәргә тиеш, нәрсәләр күрсәтергә була, нәрсәләр алып килергә. Моны ул ничектер дә җаваплы да, каушыйбыз да. Нинди материал тупларга, иң баштан әлеге конкурсны күргәч, югалып калдык. Ой, әйдәгез моны да алыйк, моны да алып килик, тегеләрне дә алыйк дигән шундый уйлар килә башлады. Аннан соң инде аны бер төймәләрне бер җипкә тезгән кебек программаны барлый башладык. Аннан соң инде кастинг оештырдык. Режиссер таптык. Әлбәттә, бик күп көч куелды. Концерт программасына килгәндә инде ул безнең районыбызның район авыллардан килгән коллективлар булачак, ансамбльләр, шәһәребезнең мәдәният сараенда йөрүче ул балалар, бию төркемнәре дә булачак. Төрле телләрдә җырлаячакбыз. Бездә әйтеп киткәнчә бит инде керәшеннәр, мордва, чуаш, алар төпләнеп яшиләр. Бик матур үзләренең гореф-гадәтләрен дә күрсәтеп китәчәкләр. Димәк, инде Гөлнара ханым бер дә каушамагыз, Лениногорскийның мәдәният хезмәткәрләренең аяклары, куллары җиңел булсын дип телик. Рәхмәт, шулай булсын. Уңышлар сезгә һәм бәлки күрешербез әле сезнең күргәзмәләрдә, сезнең иҗади мастер-классларда. Бик зур рәхмәт килгәнегезгә. Үзегезгә бик зур рәхмәт, көтеп калабыз сезне. Гармон бездә генә түгел, башка халыкларда да бар. Әлеге уен коралы Көнбатыш Европада туып, Россиядагы татарларга күчкәч, безнең халык үз гармоннарын ясаганы билгеле. Милли музыкага җайлаштырылса да, милли уен коралына әйләнсә дә, гармон башка халыкларда да яратып кулланыла. Әйтик, Азәрбайҗаннарның үз гармоннары бар. Моң сондагы сәхифәсендә бүген нәкъ менә әлеге музыка уен коралына тукталырбыз. Сезне Руслан Габитовка бирәбез. Руслан, рәхим ит. Исәнмесез мөхтәрәм моң сандыгы сәхифәсе тамашачылары. Без бүген Азәрбайҗан халкының гармоны турында сөйләшербез. Башта Азәрбайҗан Республикасы турында бераз мәгълүмат. Азәрбайҗан рәсми исеме Азәрбайҗан Республикасы яки Азәрбайҗан Җөмһүрияте Кавказ арты регионының көнчыгыш өлешендә Каспий диңгезенең көнбатыш ярында урнашкан дәүләт. Төньякта Россия, Дагестан һәм Гырҗызстан яки Грузия белән, көнбатышта Әрмәнстан һәм көньякта Иран белән чиктәш. Халык саны 10 миллионнан артык. Дәүләт теле Азәрбайҗан теле. Азәрбайҗанның төп өлеше зур һәм кече Кавказ тауларының көньяк, көнчыгыш өлешендә урнашкан.
Milli уен кораллары милли дип атала, чөнки алар башка халыкларның уен коралларыннан аерылып тора. Инде менә Азербайҗанның аккордеоны безнеңчә гармун була инде. Башка гармуннардан аерылып тора. Әйтегез әле, хәзер бераз тарихына да күчик. Без беләбез, гомумән гармун ул металл телле, күрекле, тынлы музыка уен коралы. Кайын килеп чыккан соң бу Азербайҗан гармуны? Biz bilәбез, иң беренче аккордеон Кытайда уйланып чыгарыла, төймәле гармон 1822 елда Кристиан Бушман тарафыннан уйланып чыгарыла. Инде 19 гасыр башында 1830 елда Тулыда беренче диатоник гармон уйланып чыгарыла. Аның төймәләре бар тик ак төстә генә була, ак төстә. Кадәр 10-15 ел эчендә шушы гармоннар Россиядә торалар һәм инде Азербайҗанга үтеп керә. Беренче гармоннар ул милли музыка уен коралы буларак түгел, кайдыр урамда йөргәндә башка уен коралы белән кушылып уйналына торган булган, ялгыз уйнаганнар, ансамбльдә уйнаганнар. Инде соңрак шушы уен коралы милли уен коралы буларак кирип китә. Беренче булып Азербайҗанда яшәүче итекче Гусейн аккордеонда уйнаучы буларак танылына. Инде аның улы, итекче Гусейнның улы Кирбалай Латиф, ул инде Азербайҗанда гына түгел, Кавказда, хәтта Иран илләрендә танылган музыкант буларак билгеле була. Инде 20-нче гасыр ахырында Азербайҗан аккордеончылары заказы буенча берничә уңышлы реформадан соң аккордеонның яңа төре булдырыла. Һәм инструмент Азербайҗан аккордеоны исемен ала. Менә шуннан башлап инде милли уен коралы буларак билгеле була. Хәзер мин сезгә 19-нчы гасыр азагында барлыкка килгән фольклорга игътибар итәргә тәкъдим итәм. Бу романс, шәһәр романсы, Баку романсы. Бу романсның тарихы шундый. Бер егет, шәйханәдә эшләүче егет, кызга гашыйк була. Ләкин ул кыз бай гаиләдән, егет ярлы гаиләдән. Аның мәхәббәте игътибарга лаеклы булмаячак. Шуңа күрә ул шундый бик кызыклы романс уйлап чыгара, сүзләр дә бик кызыклы. Гашыйк булган кыз узганда тузаннарны басыр өчен урамнарга су сиптем. Һәр көнне уссын сөйгәнем шушы урамнан дидем. Безнең арада сүзләр юк. Самавырга күмер салдым, салдым стаканга шикәр. Шул кадәрле әче вә татлы мәхәббәт дигән хисләр. Менә шундый бик кызыклы романс. Хәзер шушы романсына аккордеонда Нажаров Рамин Фәйик улы башкарачак. Бу егет Бакуда туган, хәзер шулай туры килде, ул Казанда яши, Казанда эшли. Әйдәгез әле бергәләп тыңлап китик. Менә шундый романс, шундый гармон, аккордеон. Сезгә ошадымы? Менә бит никадәр үзенчәлекле милли музыка уен кораллары. Бүгенгә сәхифә ахырына якынлашты. Киләсе очрашуларга кадәр исән сау булыгыз.
Хәзер Қытайға виртуаль сәяхәт ясап алыйк. Қызық дүния сәхифәсе белән эфирда Алия Сәлимҗанова. Яз җитүгә үк бөтен Кытайдан туристлар Ханчжоу шәһәренең матур Осман туз бакчасын карарга җыела. Юхан районында урнашкан 260 мең квадрат метр мәйданлы паркта таҗлары шар формасында киселгән меңләгән агач үсә. Әлеге үсемлек шулай хуш исле зәйтүн агачы буларак та билгеле. Аның майы медицинада һәм парфюмерияда киң кулланыла. Осман туз чәчәкләренең исе татлы. Аксыл яки әфлисун төсенә кереп, алар сентябрьдән алып октябрь уртасына кадәр чәчәк ата. Татарстан Яңа гасыр телерадио компаниясе эшли башлауга 20 ел булды һәм ул һәрвакыт үз шигаренә тугры кала. ТНВ берләштерә. Иң авыры татар телен, милли мәдәниятны саклап калу. Мин гел әйтәм, бер генә татар калса да, ТНВ шул татар кешесе өчен эшләячәк дип кабатларга ярата каналның генераль директоры Илшат Әминов. Үткәндәге сәхифәләрне барлауны дәвам итик. 20 ел Яңа гасыр телеканалы эфирда. 20 ел без Татарстан тормышындагы барлык вакыйгаларны яктыртып барабыз. 2005 елның 30 мартында Мәскәүдә Татарстан көннәре уңайыннан Третьяков галереясының 6 залында республиканың сынлы сәнгать дәүләт музее тупланмаларындагы картиналар күргәзмәсе ачылды. 2019 елның бу көннәрендә Казан халыкара аэропортына иң яхшы персонал өчен дәрәҗәле халыкара премия тапшырыла. Россиядә ул шундый уңышка ирешкән тәүге һава аланы була. Яна 3 елдан Казанда НАЦ проекты Татарстан 2021 фотоконкурсының бүләкләү тантанасы булып үтә. Қызық дүния сәхифәсе алып барышчысы Миләүшә Ризванова безне материклар белән таныштыруын дәвам итә. Чиратта зурлыгы буенча 3нче урында торган Төньяк Америка. Төньяк Американың климаты, хайваннар һәм үсемлекләр дөньясы, елгалары, таулары һәм башка бик күп үзенчәлекле яклары турында беләсегез килә икән, экраннар янына якынрак килегез. Миләүшә, сез сиңа рәхим ит. Айва, Сәдилә, рәхмәт, сездән күтәренке кәеф эстафетасын алып, Кызык дөнья рубрикасын башлап җибәрәм. Исәнмесез, ничек хәлләрегез, мөхтәрәм тамашачыларыбыз? Алдагы мизгелләрдә сезнең белән мин Миләүшә Ризванова булырмын, һәм без материклар темасын дәвам итеп бүген Төньяк Америкада тукталырбыз. Төньяк Америка зурлыгы буенча 3нче урында торган материк. Аның мәйданы 24,7 миллион квадрат километр. Ул Атлантик, Тын һәм Төньяк Боз океаны сулары белән юыла. Төньяк Америкада барлыгы 27 дәүләт урнашкан. Аларның иң зурлары Канада, Америка Кушма Штатлары һәм Мексика. Материкта барлыгы ярты миллиардка якын кеше яши. Бу җир шарында яшәүчеләрнең 10%-ын тәшкил итә. Төньяк Американың климаты гаять үзенчәлекле. Кыш көне материкның төньягында салкын һава торышы хакимлек итә. Җәй исә материкның кайбер районнарында бик эссе 50 градуска кадәр булуы белән аерылып тора. Төньяк Американың рельефы таулардан һәм тигезлекләрдән тора. Иң озын таулар системасы булып кордильерлар санала. Алар Аляскадан Панама муйынтыгына кадәр дәвам итә һәм 6000 километрга кадәр сузыла. Гомумән Төньяк Американың иң югары ноктасы Маккинли ошы. Материкта Миссисипи һәм Миссури кебек көчле агышлы елгаларда 250 мең квадрат километр мәйданны алып торган бөек күлләр төркеме дә бар. Төньяк Америкада экваториаль поястан кала төрле климатик зоналар бар. Шуңа күрә аның үсемлекләр һәм хайваннар дөньясы да гаять күп төрле. Аның төрле районнарында Канада цугысы, ак шыршы, Веймут нараты, Дугласия, Сигвоя, ак һәм кара имән, тюльпан агачы, кайын агачы төрләре, бүк агачы, Канада символы булган шикәр өрәңгесе үсә. Төньяк Америкада ак аюлар һәм төньяк боланнары яши. Шулай ук бу материкта сусарны, ләтче, пышый, бүре, төлке, силәүсен, кындыз, су күсесе, кара һәм көрән аюны, гризли аюын, росомаханы очратырга мөмкин. Төньяк Америкада яшәүче үзенчәлекле энә-тирәне башкача әйткәндә дикобразны атап була. Күктән хәтта йылдыз җыяр идем, белсәм әгәр кайда куясын. Бәхетемнән күккә очар идем, бөтен дөньясын. Барыгызга да уңышлар һәм күтәренке кәеф телим. Сүз ягымлы Айваз белән Шибәр Әдиләгә. Миләүшә, бик зур рәхмәт сиңа.
Аның башкалар кебек мактаулы исемнәре дә юк. Зур залларда күргәзмәләре дә узмаган. Ләкин аның эшләрен бүген илебезнең байтак төбәкләрендә күп санлы дусларында, туганнарында күрергә була. Сөзебез 10 балалы гаиләдә туып үскән Ульяновск шәһәрендә яшәүче рәссам Иршат Алмакаев хакында бара. Безнең хәбәрчебез Рамис Сафин төбәкнең танылган рәссамы янында булып, аның иҗаты һәм гаиләсе белән якыннан танышып кайтты. Өлкәнең Майны районы Яңамаклау шавылы узган гасырның 60-70 елларында зур гаиләләрнең күп булуы белән төбәктә дан тота. Ул чакта биредәге һәр эш йортның берсендә 9-10 бала үсә. Алмакаевлар гаиләсе дә шуларның берсе. Иршат бу гаиләдә 7нче бала. Аның сөйләве буенча бүген инде мәрхүм булган әниләре Шәмсиниса апа балаларын кече яшьтән үк хезмәткә тарта. Аның күз карашыннан үк куркып тора идек без ди. Мин оршмадым, кинамадым, күземнән куркалар иде. Сарамый төстәлдән бер кичәгә пейда алмыйлар иде. Әнәй ярыймы диләр, ярый, ашабыз. Иршат кече яшьтән үк рәсем ясарга, буяулар белән кайнашырга ярата. Минем беренче укытучым да әтием булды дип искә алган иде ул берничә ел элек. Минем учителем бик яхшы иде, әти. Ул үзенең вакыты булмаса, мышлай миңа краскасын сытып калдыра иде дә, үзең төсләрен тап дип, и шуннан калды инде менә колхозный кисточкалар деменнәргә. Шулар белән эшләргә рәндем мен. Рәсемнәрнең ничек эшләнгәнен, аларны беренче булып күрүче һәм аңа иң дөрес бәя бирүче әлбәттә инде аның хатыны Рима була. Рима крали. Нәрсә? Менә шул атның һәммә буталып бетте. Берсәк агартмаска микән, берсәк битен веселырга самаска микән башы. Булай Кара түбе самый мотор. Мотор шулай. Шулай калдырыйм мен. Калдыр тотынма. Үзенең бер бүлмәсе бар. Ул шул бүлмәдә аның рәсем ясарга тотына, берәр катын ясый да ул мине не шакырып ала. Рима, менә бу нормально, инде шулай буламы ди, миннән сорый инде. Мин инде анарга тәнкыйтьлим дә, тәнкыйтьләп тә алам. Мотор яхшы булса, мәтәм яхшы булган тотынма бусына димен. Иршат заманының барлык авыл балалары сыман тормышның бөтен баскычларын узган егетләрнең берсе. Еллар узган сайын яшьлек еллары ешрак хәтергә төшә. Аеруча армиядә хезмәт иткән еллар ди ул. Шуңа да армия альбомы гаиләдә иң кадерле яткәрләрнең берсе. Бу альбомга 40 ел быел була. Бу прям архив документ шикелле. Мин Литвада служил, воздушно-десантные войска. Ул вакытны самый элитный не иде, полк иде бездә. Беренче тапкыр парашюттан сикергән көннәрдә хәтерендә. Самолетка кергәч парашютта сикереп чыкты. Шунда сирена кабыза иделәр. Куркуңнан сикерәсен чәсен белмисен аны. Тәтеш якларында туган Рима белән Иршат моннан 39 ел элек тулайтыракта танышалар. Килгән булган бер кыз янына. Монда мин килеп чыктым да, шулай ул миңа нәрсәдер карады. Ул шулай танышып китте. Аннан кинога бардык. Бик мотор, стройный гына, ВДВда служить иткән бит инде. 20 яшендә, миңа 18. Бүген һәр туган көннең кадерен белеп, тормышның тәмен туеп яшим ди рәссам. Балалар урнашкан, аныклар үсә, миңа тагын ни кирәк ди. Җәмәгать, бүген минем камырым уңды. Тәме дә тәмне булырга күренә. Ашап карагыз әле. Пешерә. Уңган, ул ягы уңган, чистоплотные, мен аны бөтенесен әйтәм, бик чистоплотные, бик уңган. Нәрсә пешергән азыкларын миңа бөтен нәрсәсе шуяны. Моннан берничә ел элек рәссам Иршат Алмакаевның язның 17нче мизгеле дигән беренче шәхси күргәзмәсе Ульяновск татар мәдәният үзәгендә узды. Анда аның табигать, татар авылы, мәчет күренешләре сурәтләнгән эшләре куелган иде. Менә бу Чүпрәле районы Татар Шатырашаны авылында 1780 елда салынган мәчет. Бу Шатыршан мәчете миңа подсказать итте, китаптан карап Хәзрәт Мулла Дамир. Бит шулай просьба белән обратился да, анда нетмәгән цокольный этажа юк иде, мәдрәсә булган дигәч мин үземнең фантазия белән радик чүре тоже нитте ушылды булышты. Узган гасырның 90нчы елларына кадәр, төгәлрәге 1992 елга кадәр Алмакаевларның 10 балалы гаиләсе әлеге чишмә буендагы менә шушы йорттагы бер итәләр. Һәм менә инде моннан 2-3 ел элек аларның уллары Иршат әтиләренең һәм әниләренең истәлеге итеп менә шушы чишмәне яңадан аякка бастыра. Әбдрәшит ага белән Шәмшиниса апаның 7нче балалары әлеге гаилә чишмәсен төзекләндергән Иршат Мәскәү төзелеш институтын тәмамлаган. Шуңа күрә мондый эшләр күңелгә дә рәхәтлек бирә ди Иршат. Яшьлегебез монда үтте. Яшьлегебез, аннан узган барган иткәндә халыкка да пулы ясап, келәп
келәде инде. Her нәрсәгә иҗади күзлектән караган Иршат абый әлеге беседканда бөек шагыйрыбыз Габдул Тукай әкиятләре буенча эшләгән. Менә бусында былтыр булса, менә монсында Суан асы, монсында Обырлы карчык, ә инде 4нче баганага ул Шүрәле сурәтен ясаган. Бу ишле гаиләдә һәр бала да нигә дә булса сәләтле. Монда рәссамнар гына түгел, араларында җырчылар да, шигырь сөйләүчеләр дә һәм биючеләр дә җитәрлек. Иң мөһиме, аларның һәр берсе тормышта үз һөнәрен, урынын һәм үз юлын тапкан. Әгәр дә кеше дөрес итеп уразага керсә, һаманнан дөрес итеп чыкса, ул вакытта кеше үз тәненә бик зур файда китерә ди галимнәр. Димәк, сәхәрне дөрес ашау да, авыз ачу да дөрес булырга тиеш. Диетологлар ифтар белән сәхәрдә бөтенесен рәттән тутырудан сакланырга киңәш итә. Булай эшләү аш казанына зыян китерә. Иртә белән мәсәлән, клетчатка ашасаң әйбәт, бу борычын тузын күп салмый гына пешерелгән боткалар, әйтик, кара бодай. Ашар алдыннан кимендә 20 минут алдан чиста су эчеп куярга кирәк. Безнең татар халкы бу очракта чәйне су белән бутый. Чәй ул ризык, су ул су икәнен онытмагыз. Аш су турында сүз башлаганбыз икән, тәмле булсын сәхифәсенә дә тукталыйк. Әссәламу алейкум, хөрмәтле тамашачылар. Без сезнең белән бүген сыр ите белән тәмле генә ризык әзерләрбез. Аның өчен инде безгә сыр ите кирәк булыр, кызыл борыш, сыр, гөмбә, каймак, лимон сугы һәм инде иң мөһиме теләк. Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Эшебезне иң беренче иттән башлыйбыз. Без инде итне йыртылмас өчен пленка куеп тиябез. Бик җайлы шулай эшләгән вакытта. Менә шундый ит безнең була. Biz бүген аны мичтә пешерәчәкбез. Табаны майлап җибәрәбез. Әзер тиелгән итне без табага тезәбез. Лимон сугы өстенә сибеп җибәрәбез. Лимонны әзерәк шулай әйләндерәбез. Шулай әйләндергәннән соң аның сугы әйбәтрәк чыга. Кызыл борыш кирәк булыр безгә. Кызыл борышның инде без аны түгәрәкләп кисәбез. Кызыл борышның эчен алабыз. Менә шундый безгә түгәрәкләр кирәк булачак. Менә безнең борышыбыз әзер булды. Ит өстенә инде без тиелгән борыш сибеп җибәрәбез. Һәм әлбәттә инде туз. Блендерга без менә бу борышыбызны салабыз. Гөмбәне маринатланганда ярый. Нинди игездә, суыткычта бар, шуны кулланырсыз. Шулай миксер белән уганнан соң, без аңа 2 кашык каймак салабыз. Хәзер инде без әзер борышларыбызны ит өстенә тезеп чыгабыз. Менә миксер белән әйләндергән гөмбәне һәм борышны без шул түгәрәкләр өстенә салып чыгабыз. Әзер итебез өстенә сырны уак угыштан уып, сырны салабыз. Есі-80 градуслы қойнар мишке 15-20 минутқа итебезне куябыз. Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Аллаға тапшырдык. Итебез әзер булды. Сіз инде бу ризыкны
бәрәңге, кыздырган бәрәңге, деге белән табынга бирә аласыз. Мин инде бүген шулай борыш булгач һәм лимон булгач әзрәк яшәшәләр белән генә бизәп җибәрермен. Менә инде хөрмәтле тамашачыларым, сыер итеннән гөмбә белән, кызыл борыш белән шундый тәмле итеп ризык әзерләдек. Ашларыгыз тәмле булсын, исән-имин яшәгез. Сырғанақның шоколад белән уртак ягы бар. Алар икесе дә серотонин, ягъни бәхет гормоны эшләп чыгара. Әмма шоколадтан айырмалы буларак сырғанақ фигурага зыян китерми. Бигрәк тә салкын көннәрдә табиблар сырғанақны еш ашарга киңәш итә. Бу җиләкне рационыңа иң гади һәм тәмле ысул белән кертеп җибәреп була икән. Нинди дисәгез, сырғанаклы, тәмле, хуш исле чәй әзерләп әлбәттә. Сырғанақның файдасы турында беренче мәгълүматлар 18-нче гасырга караган Тибет медицинасы язмаларында очрый. Дару буларак аны борынгы Кытайда куллана башлаулары билгеле. Борынгы Грециядә аның яфраклары белән атларны уңышлы дәвалаганнар. Грецияның антик чорга караган фәлсәфәчеләре сырғанакны изге җимешкә санап, әлеге үсемлеккә мәдхияле трактатлар багышлаган. Сүз уңайыннан шунысын да әйтик. Дөньяда үскән барлык сырғанакның 90% Кытайга туры килә. Ул ягулык буларак та киң кулланыла. Сырғанакның җимешләре генә түгел, тамыры, кайрысы, ботаклары, яфраклары күп төрле дәвалау үзлегенә ия. Үстерү өчен талымсыз, ләкин чәнечкеле булганга күрә, уңышын җыю уңайсыз булган бу үсемлектә 190 төрле файдалы матдә булуын белә идегезме? Табиб-диетологлар фикеренчә, сырғанак җимешендә С витамины лимонныкына караганда 10 мәртәбә күбрәк. Сырғанак кайрысында бәхет гормоны саналган серотонин матдәсе. Банан белән шоколадныкы белән чагыштырганда 1000 мәртәбә артыграк. Кәеф төшкән, хәлсезләнгән, йокыдан авырлык белән торган чакларда бер бал кашык кипкән кайрыны кайнар суда төнәтеп эчәргә кирәк. Сырғанак организмнан зарарлы матдәләрне чыгарырга сәләтле антиоксидант. Сырғанакның майы аеруча файдалы. Пешкән яки шешкән, җәрәхәтләнгән урынга сөртергә, иртән бер бал кашык сыйыклыкны ач карынга кабып куярга мөмкин. Менә дигән универсаль дар ул. Сырғанак майы ялкынсынуга каршы бик шәп чара. Череткеч бактерияларга да көн күрсәтми. Тәнебездәге йомшак тукымаларны төзәтү, үз хәленә кайтару үзлегенә ия. Ашказаны җәрәхәтен уңышлы дәвалавы билгеле. Грипп кебек йогышлы чирләрдән соң организм талчыккан, операциялар кичереп хәлсезләнгән чакта иммунитетны күтәрү өчен сырғанак яфракларыннан чәй ясап эчү бик файдалы. Замана косметологиясендә тирене тукландыручы, аның регенерациясын активлаштыруы аркасында җирчыклар пәйда булуга каршы торучы сырғанак майлары, төнәтмәләре, сыгынтылары актив кулланыла. Көн сайын бер шинаяк сырғанак мурсы яки сырғанаклы чәй эчәргә гадәтләнгән кешенең иммунитеты ныгуы өстенә күз күреме яхшыра, яшь олыгаюга бәйле җирчыклар азая, бавыр чистара, кан составыбыз әйбәтләнә. Җиде буынны бәйләп тотучы нәсел агачы туганлык җипләрен төйнәп торучы истәлек шәҗәрәсен төзегән кешеләргә һәр вакыт сокланам мин. Һәр кеше җиде буын бабасын белергә тиеш дигән әйтем акылыбызга сеңсә дә, гадәттә без 3-4 буынны белү белән генә шикләнәбез. Бу эшне кичектереп киләбез. Яшь чакта һәр беребез нәсел шәҗәрәсенең ботакларын төзи башласак иде. Тарих тиңһез хәтер хандыгы ул. Куйыны киң, төпһез күйі, буйдар етмәслек. Кемдәр генә күпме бутаһала, дөрөслекте юк итәргә тештәр үтмәслек. Фирдәүс ханымга кечкенәдән үк әти-әнисе бабалары ыруының тарихы хакында сөйли. Үз тамырларын белгән кеше генә илгә көнгә файдалы шәхес булып үсә алганын белә алар. Бүгенге көндә ул үз балаларында шулай үстерә. Иләрендә балалары өчен зур хәзинә 2 шәҗәрә саклана. Безнең халыкта инде безнең гаиләле барыбер дә һәр вакыт теге олатай олашәйләрде кемдәр аларның атайлары булган, кайда яшәгәндәр, йөрде, нидә йөрдәр, биләгәндәр, шуларны һөйләп үстерәләр бит инде. Яйлап шул гаиләле
инәйләрдең һөйләүдәре менән, ата-әсәйләрдең әйтүләре менән шул бәләкәй сақтан ук халына кешегә үзенең бына нисектер туган ырудары турасында төрле мәгълүматлар. Яткәр Әхәт улы Башировның шәҗәрәсе 1740 еллардан башлана. Аны өйрәнер өчен алар туган тумачаларга да, архивларга да, метрика кенәгәләренә дә мөрәҗәгать иткәннәр. Эзләнә торгач күп кенә фото документларга табылганнар. Авылга кайткан һайын һорашабыз бабайлардан, олы кешеләрдән, авылларга йөрибез бит инде. Шул туганыгыз шунда яшәй, шул бабай шунда яшәй дисә, шуннан сыгып китәбез инде. Шулай итеп, олы инәйләргә, олы бабайларга йөреп, без яйлап-яйлап мәгълүмат йыйдык. Бигрәк тә мәгълүматты без башланык иптәшемнең Башировтар фамилияһеннән. Бабалары арасында гуссарлар да, имамнар да, рәсем ясарга хирыс кешеләр дә булган. Күпмеләр йыелгас мәгълүмат. Мен әйтәм, булар да бит инде хәзер ниндәйдер бер урынга йыярга кирәк, ниндәйдер бер альбом төзергә кирәк. Ул вакытта компьютер фәлән юк бит инде. Нәйдә кара менән язһаң, уңа, шуга күрә һөйләштек. Туш менән бына зур альбом алдык. Туш менән шул альбомга эшләйгә әле шул шәҗәрәне үзебезнең дип. Һәм шуларны эшләп куйдык та, байтак кыналарын, нөсхәләрен теге осраган һайын бабайлардан һорашабыз бит инде. Менә ошо дөрес булганмы? Улы инәйләрдән һорашабыз. Шулай итеп, без аны дөресленик. Ә инде бына 90-нчы елларда инде теге информация күбәйде, мөмкинчелекләр күбәйде, демократия дип бит инде. Шуннан тарих институттарына барып, унан соң архивларга барып эзләй башланык. Үзебезнең шул атай-бабайлар турасында хәбәр юк микән дип. Тарих белән кызыксынып, Башировлар туган авылларының үткәнен, килеп чыгышын өйрәнәләр. Мәгълүматлар күп булгач китап чыгаралар. Анда да авылда яшәүче берничә нәселнең шәҗәрәсе кертелгән. Әлбәттә, бuna күзгә күренеп торһа, балалар киләләр дә карайлар, мин бармы бунда, мин юкмы дип. Шәҗәрәнең мәгънәсе шунда, бердән кеше үзенең теге кайдан туганын, кайдан килгәнен белә һәм ердә ныграк басып йөрергә ярдәм итә инде. Киләчәктә алар башлаган эшне дәвамчылары, балалары, оныклары дәвам итәчәк. Ул Татарстан Республикасының махсус Россия Федерациясы хөкүмәте 2нче тапкыр Россия Федерациясы президенты стипендияларына лайык булган кеше. Бик күп шәһәрләрдә үткән форум-фестивальләрдә җиңү яулый. 4 ел аспирантурада укыган дәвердә фән кандидатлыгын яклый, докторлык диссертациясын якларга әзерләнә. Булар барысы да яшь галим, техник фәннәр кандидаты, Казан авиация институты доценты, Арша егете Фәнил Хабибуллин турында. Фәнил, исәнмесез? Исәнмесез. Арша дигәнне аеруча әйтәсе килде, чөнки Аршаны сәгел иҗат ягына диләр менә бит. Фән ягыда икән дип ачыкланганча. Үзе дә шундый яшь, ләкин инде сезнең менә ирешү дәрәҗәләрегез шактый күп. Бу кайдан килә? Бу инде барысы да әйтик 2012 елда башланды. Инде безнең шушы машина һәм механизмнар теориясе укытучысы, доктор технических наук, профессор кеше Яруллин Мөнир Гомерович безне фәнгә таба юл күрсәтте безгә. Шуның белән инде без әкренләп кенә фән белән шөгыльләнә башладык. Инде төрле язмалар чыгардык үзебезнең. Шуның белән әкренләп кенә аспирантурага кирип, шулай итеп бару дип әйтик. Бу менә шушы уку процессы вакытында туган теләкме бу? Яисә инде мәктәптән ук мин фән белән бәйлим тормышны дип хыялланып килеп кергән дөньямы? Әввәл нинди ният иде сезнең? Ният монда шундый, кызык дип әйтик инде, башта фән дигән әйбер ул бит инде безнең өчен аерылып күрсәтелми. Безнең өчен бар төрле профессиялар дип әйтик, өлкәләр бар ия. Фән дигән өлкә андый бик таныш түгел. Инде шушыны күргәч, мин үземә үсү юлы күрдем дип әйтик, чөнки монда дигән ничек эшлисең, монда бит инде кызык учебное звание дигән әйбер бар һәм инде безнең эшли торган эш бар. Без инде эшләгән саен үзебезгә юлны ачалабыз. Миңа шушы ягы ошады дип әйтик фәннең. Менә миңа гуманитар буларак кызык. Менә бу фән белгечләренең эшчәнлеге нидән гыйбарәт көндәлек тормышта. Менә үзегезнең генә хезмәтегезне һәм гомумән көнегезне сөйләп күрсәтегез әле. Монда көн инде иң мөһиме дип әйтик шушы фән өлкәсендә эшләүнең монда команда.
Чөнки бары тик команда белән генә ниндидер яхшы нәтиҗәләргә, уңышларга ирешергә була, әлбәттә, ия. Монда инде хәзерге секендә минем белән бер рәттән 20ләп тирәсе студент эшли. Шулай ук инде без аралашабыз өлкәнрәк булган кешеләр белән, шушы лаеклы төрле профессорлар белән, менә Мәскәүдәге профессорлар, шундый шәһәрләрдәге дип әйтик. Шуның белән әкренләп кенә мәсәлән эшкә барабыз, инде шушы командадагы кешеләр белән әкренләп кенә эшләрне алып барабыз, аларның эшләгәннәрен күрсәтәбез студентларга. Инде алга таба нәрсә эшлисең, шулай итеп менә теге адым артыннан адым белән генә барабыз. Яхшы, менә гади тел белән аңлатканда, нәрсә эзлисез, нәрсә казыйсыз соң сез? Сезнең шәкертләрегез кем булып чыгачак нәтиҗәдә? Бүгенге секендә безнең фән инде берничә өлкәгә бүленгән. Инде ул роботлар проектлаштыру буенча инде бар, әйтик, бер юнәлеш ансы да булса, бүгенге секендә булган җитештерү өлкәсенә төрле проектлар ясау, төрле санаулар, төрле фәнгә якын булган ничек дип әйтик, эшләрне алып бару. Инде бүгенге кешенең хезмәтендә алыштыруга илтә торган инде. Әлбәттә. Мәсәлән, гади итеп әйткәндә, миңа калса менә авыл җирендә ничек роботлаштырып була? Элек сыерны кул белән сауганнар, хәзер фермаларда роботлар эшли. Шуны кебек булып чыга бит. Шулай дип әйтергә була. Бүгенге секендә инде без бит инде карыйбыз заводларны, заводларда кешеләрне әзәйтү, заводтагы чыгарылыш, теге нәтиҗәне арттыру өстендә эшлибез. Кул белән эшли торган хезмәтне булдыралганча роботлаштырырга, роботларга тапшырырга. Бу роботларга тапшыруда, аннан соң инде урысча гына әйткәндә качествоны, сыйфатны арттыру өстендә эшләү. Менә укытуга килгәндә, сез практик фән белгече бит инде. Үзегез үк хезмәттә куясыз, үзегез шуннан соң шушы фәнне өйрәтәсез булачак яшь галимнәргә. Аларга нинди кыйммәтләр сеңдерергә тырышасыз? Бүгенге секендә яшьләрне карасак, аларның инде үзләренең бик зур теләкләре, омтылышлары бар, үзенчәлекләре бар дип әйтик. Потенциал дип әйтергә була яна. Бу инде аларның шушы укыганын кайда куллану. Аларга инде шушы даирәсен. Менә безгә киләләр алар, мәсәлән, дәрескә, без аларга инде дәреснең күрсәткәндә алар аңларга тиеш, аны кая кулланып булганын. Бүгенге секендә яшьләрнең теге мөһимлеге шунда, алар шуны аңларга тиеш. Мәсәлән, Әлбәттә аңлыйлар. Мәсәлән, Айваз, син Арчага кайтып зур теплица төзеп куясың ди. Анда бит инде көн сайын үз кулың белән су сибеп йөри алмыйсың. Менә мөрәҗәгать итәсең, яшь галимнәргә алар килеп сиңа матур иттереп проект ясап китәләр. Менә тагы бер сорау. Шушы үзегезнең мөгаллимлек эшеннән чыгып, сезнең дә бит менә фән башында, юл башында торган укытучылар, остазлар. Кемнәрне аерып әйтә аласыз? Кемнәргә рәхмәт укыйсыз? Рәхмәт уку инде монда башлана шушы фәннәр докторына, профессор Ярулин Мөнир Гумеровичка. Ул инде минем шушы юлны миңа күрсәтте. Хәзерге секендә инде мин үземнең фәнни юлны алып барам Мәскәүдәге профессор астында, фәннәр докторы, ул Голзунов Виктор Аркадьевич. Бу инде Мәскәүдәге институтның директоры. Инде Тегатнада да дип әйтик, аның белән бергә күрешеп, шушы алга таба ничек итеп, кайсы якка таба алып барасын фәнне сөйләшеп кайттык. Шишмә башын хәзер ашыкмыйча тор, Әдилә. Тагын бер сорауны бирмичә мин тынычлана алмыйм. Шишмә башын бәлки Арча районының Мөндеш авылында эзләп карарга кирәктер безгә. Беренче укытучы, физика укытучысы, математика укытучылары, алар да барыбердән нәрсәдер тама менә шушы күңелдә, шушы калептә зур теләк уят алганнар бәлки. Әлбәттә, буларның бөтенсендә күз алдарга кирәк. Һәрберсе инде әтиян идән дә, аларның да минем үстерү дип әйтик. Инде укытучыларда, әлбәттә, мин Төбәмәцкә урта мәктәбендә укыдым. Анда да укытучыларның үзләренең өлешләре бар, әлбәттә, барсы да. Һәм менә мине шунысы кызыксындыра, Фәнил әфәнде, яшь галимнең нинди хыял максатлары бар? Сезнең хыял максатлары нинди? Әлбәттә, инде бүгенге секендә ул адым артыннан адым алып бару. Бүгенге секендә иң зур хыял ул инде докторский диссертациясын яклау. Нинди темага багышланган? Бу безнең булачак инде сез әйткәнчә, әлбәттә, роботларны җитештерүгә кертү буенча. Менә ничек. Без сезгә уңышлар теләп калабыз. Бүген тапшыруга килгәнегез өчен зур рәхмәт әйтәбез. Сау булыгыз.
Дөньядагы һәр нәрсә үзара бәйләнештә диләр. Шуңа күрә киләчәгең бәхетле булсын дисәң, күбрәк яхшылык эшлә. Бездән киңәш шул. Тапшырубыз ахырына якынлашты. Бәһәле булуның тагын бер юлы тормыштагы һәр нәрсәне яхшыга юрау. Көнебез матур ниятләргә, изге гамәлләргә бай булсын дигән теләктә без сезнең белән саубуллашабыз. Исән-имин булыгыз.